Юлға чыҡсаң, иптәшең үзеңнән яхшы булсын. Лев Николаевич Толстой хикәясе. Ике кеше урман буйлап бара икән. Көтмәгәндә ҡаршыларына аю килеп чыҡҡан. Аларның берсе, аюдан ҡурҡып, агач башына менеп киткән. Икенчесе, үлгәнгә салышып, җиргә яткан. Имеш, аю үлгән кешегә тими. Аю җирдәге кеше янына килеп, аяҡлары белән төрткәли башлаган, ҡолаҡ артларын ялаган. Аю киткәч, агач башындағы кеше җирдә яткан иптәшеннән: «Аю синең ҡолағыңа шыпырт ҡына нәрсә әйтте?» дип сораған. Иптәше: «Ҡурҡыныс килгәндә, иптәшеңне ташлап китү бик насар эш», дип әйтте, дигән.